Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Альхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Это видео будет на башкирском языке, но вначале я хотел сказать несколько слов вступления на русском, чтобы было полезно для всех. Не все наши собратья, сородичи знают хорошо родной, и, возможно, что-то полезное они услышат. Даже если вот тема башкирского языка людей не интересует, но филологи другого профиля тоже, возможно, что-то полезное для себя извлекут. Итак, на одном из видео я говорил о необходимости возврата тех слов, которые были нами утеряны из письменной речи. И вообще мы не используем их в современном разговоре. Почему это нужно, я объяснял. Дело в том, что значимость человека, часто его статус, определяется именно по тому, как он говорит. Не то, что часто, это, наверное, всегда. Неважно, кем бы он ни работал, какой бы деятельностью ни занимался, всегда будет такая иерархия, где можно быть или первым замом, или вторым, там первым конюхом, или третьим, да, и все это определяется умением правильно излагать свои мысли. А в речи неотъемлемой частью является словарный запас. Мы тоже можем определить, к какой категории людей данная личность принадлежит. Много ли он читал, глубоко ли знаком с предметом. Мы это все определяем именно по словам и чаще вот как раз по словарному запасу. Вот принято думать, что словарный запас важен для того, кто изучает иностранный язык. Да, правильно. Если вы не знаете минимального количества слов на иностранном языке, вы сможете изъясняться на нем поскольку на каком-то простом уровне. Если вы хотите работать продавцом сувениров, то да, вам надо знать несколько необходимых слов, а разговаривать с вами о чем-то другом, на другую тему у иностранцев не получится. И, соответственно, вы вот из этой сферы никуда не вырветесь. Вы не сможете уже быть, например, учителем. Вы так и останетесь продавцом сувениров. Так что при изучении иностранного, да, словарный запас важен. Но не забывайте, что словарный запас важен и тогда, когда вы говорите на родном. Тут такая же картина. Или же вы остаетесь на том же уровне, на каком разговаривали раньше, и уже вся жизнь ваша тоже остается на таком же уровне. Вот вы, предположим, учитель, но хотите поменять профессию. А как вы поменяете, если ваши навыки, ваш разговор, понятийный аппарат, знаний терминологии из какой-то другой профессии не превышает уровня учителя младших классов? Вы никогда не сможете расти. Поэтому, дорогие зрители, всегда обращайте внимание на свой язык, если конкретнее на словарный запас. И это справедливо и тогда, когда вы иностранно изучаете, и когда говорите на родном. Я вот тут начертил одну схему, надеюсь, наглядно получится объяснить. Вот представьте ваш мозг или внутренний мир в виде ячеек. Вот таких. Надеюсь, видно. Либо же эти ячейки заполнены смысловыми единицами, либо они пусты. Знание какого-то нового слова, нового термина меняет вашу ячейку примерно вот так. Вот, галочку поставили, да? Далее вы узнали еще какой-то другой термин. Заполнилась еще одна ячейка. И так далее. В зависимости от того, сколько слов вы узнали, заполняется и ваш мозг, и ваш внутренний мир. Разумеется, я не говорю о таких банальных словах, как, например, автомобиль. Хотя, если бы вот мы вернулись на 500 лет назад, и вы простому человеку сказали бы автомобиль, вам пришлось бы объяснять, что это такая телега,
для которой не нужен конь, потому что там есть мотор. Даже вот в таком простом слове автомобиль. Для нас оно в данный момент является банальным понятием, но для тех, кто никогда не видел автомобиль, это очень широкое явление. Под ним лежит такой большой базис знаний. Человек, который хорошо понимает, что такое автомобиль, он должен знать, что есть такое понятие, как двигатель. Да? Вот еще одну ячейку заполнили. Он должен знать, как используется нефть и так далее, и так далее. Даже в таком простом слове, как автомобиль, лежит большая основа, предыстория. Я уже не говорю о других терминах, более важных, которые тоже вот у кого-то имеются, а у кого-то их нет. И, соответственно, их ячейки пусты. И вот как раз это те самые явления, по которым определяют ваш уровень. Хотите вы назваться юристом, но вы не знаете терминологии юридической. Соответственно, много клеточек ваших пусты, и вы не считаетесь юристом. Все очень просто. Люди всегда определяют человека, специалиста или своего по духу единомышленника именно по словам. По тем самым словам, которым Всевышний обучил Адама, алейхиссалям, нашего праотца. Далее видео будет на башкирском. Кто не понимает, может переключиться на свои дела. Не үшін мен бұл хүзлерді хайланым? Біріншісінен, әгер бұл хүзлерді біздің түрки қардаштарыбыз еш қоллана екен, ошу бәләкәй генә хүзлеккә мен уларды алдым. Икенчесеннән, әгәр бұл хүзләр безнең телгә еңел генә кирип китердәй булһа, шуга охшаһа инде, мин уларды ошо хүзлеккә куйдым. Беренчесеннән, баһана, русса, отговорка, бұл хүзне еш төректәр куллана. Уны белергә тиешбез, әгәр уны белһәк, төректәрнең баһана дигән һүзен дә яхшы аңлаячакбыз. Һәм бұл һүз бездә булган. Икенчесенән, бохтан. Бохтан гайбәттән нимә менән аерыла? Хәдистә әйтелгән, әгәр кеше тураһында ниндидер насар нәмә әйтһәгез, был гайбәт була. Дөрес нәмә булһа ла гайбәт була. Ә ниндидер ялган әйтһәгез, был гайбәт кенә түгел, был бохтан. Кыскаһы, бохтан гайбәттән куркынычрак. Артабан, бәхшиш, русса, чаевые. Кайдалыр нимәдер һатып алдыгыз һәм бәхшиш калдырырга теләйһегез, буны эшләү яхшы инде. Шулай ук кемдер бу һүзне ришвәт мәгънәһендә куллана, взятка. Артабан, вакар дигән һүз, нимә ул? Моны әгәр ниндидер галим, тәрбиясе үзенең укучылары менән кайдалыр баратый аралашалар, шул вакытта укытучы кеше барыбер әзрәк җәмәгатьтән ул айырылып торырга тиеш. Вакар, русса, степенность дип тәрҗемә итәләр. Артабан, гасаба. Әйтәйек, ниндидер катын кияүгә сыгырга теләй. Уның вәлие, русса, опекуны кем була? Ана шул гасаба. Атаһы ягыннан ир тугандары. Иң тәүдә атаһы булмаһа, улы булмаһа, олатаһы һәм башка. Ана шул гасаба дип атала. Родственники со стороны отца, русса. Хәзерге заманда еш кына берәй катын кияүгә сыгырга теләһә, карап торһагыз, я уны әсәһе ягыннан ниндидер агаһы, туганы кияүгә бирә, я әсәһе үзе бирә. Кайда һуң гасаба? Гасаба дигән нәмә булырга тиеш. Ана шул егеттәр яуаплылыгын белһен. Артабан, гөрбәт, русса, чужбина. Сит илдә яшәгән кеше буны аңлай. Гөрбәттең нимә икән? Бұл һүзне лә исегездә калдырыгыз. Артабан, гыядә. Ниндидер мөселман авырып китһә, без уга гыядә кылабыз. Хәдистәрдә был аңлатыла. Мөселманның икенче мөселманга карата берничә хакы бар. Ана шул хактарның бере ул гыядә. Авырган вакытында уны барып күрү. Артабан, гакли дигән һүз. Гакли. Акыл һүзнән килеп сыккан, ошо һүз гакли, русса, разумный, рациональный. Ниндидер диндең бер өлешен, фарызды, икенче күренеште без аңларга теләһәк, без буны нинди юл менән аңлайбыз? Без Коранга һәм хәдистәргә карайбыз. Нәкли дәлилгә. Нәкли дәлил ул я аят, я хәдис. Гакли дәлил
ул безнең акылга таянган ниндидер дәлил. Нақли һәм гақли дәлилдәр береш түгел, буларны аера белергә тиешбез. Еш кына мөселманнар Коранды я хадисләрне тыңлардан алда улар үзләренең акылына таяна. Бұл дөрес түгел. Гақли дәлилдең үзенә күрә кулланышы бар. Артабан ган-гана дигән сүз. Гарәп телендә ан дигән сүз бар. Ан русса от, кемдән, ошо дән дигән кушымта. Мәсәлән, Әхмәттән, ан Әхмәд. Ана шул ан-ана дигән сүз руссага безне тәрҗемә итәбез. Цепь переданной информации. Ган-гана. Һәр бер хадистең ган-ганаһы бар. Фәлән һәм фәлән һәм фәлән кешенән бирелгән хадис. Бұл үзе исләп калайык. Артабан гаввам, простонародье чернь. Гаввам кешеләр кебек булмайык дип әйтәбез. Мәсәлән, гаввам ябай халык. Теге бернинди дә дәлилгә таянмаган нәклилә, гақлилә дәлилде кабул итмәйдер, тик үзләренең теләктәре менән генә хәрәкәт йөрөйдер, аны шул гаввам дип атала. Артабан жилд дигән сүз. Жилд, том. Мана мәсәлән, был сүзлек бер жилдтән тора. Бер жилдтән. Том дип һөйләмәс өчен аны шул борынгы сүзне искә төшерәйек. Артабан зиндык. Русса еретик. Ягъни динде нисектер бозып аңлаган, күрһәткән кеше. Бұл кафир түгел. Кафир ул аңлашылып тора. Ул динде бернисек тә кабул итмәй. Ул кешегә Алла Тәгалә юк, җәннәттә, җәһәннәмдә юк. Ләкин зиндык ул үзен ышанмыйм дип әйтмәй. Ул мин дингә ышанам, мин Алла Тәгаләне кабул итәм, кыямәт көне буласак һәм башкаһы. Ләкин ул динде шул тиклем тәхриф итә. Тәхриф дигән сүзне күрһәтербез әле. Искажение була русса. Шул тиклем бозык шәкелдә аңлай, ниндидер өлештәрен кабул итмәй, кабул итә алмай, хатта уның белеме лә юк, ана шундый кешене еретик, зиндык дип әйтәләр. Артабан игтикаф. Русса пребывание в мечети чаще во время Рамадана. Игтикаф Рамадан айы җиткәндә, Рамадан айының һуңгы 10 көнендә кешеләр мәсҗидтә ятып, өйләренә кайтмайдар. Коран укып, нәфил намазлар кылып, шул мәсҗидтә яшәйдер. Ошо күренеш игтикаф дип атала. Мана күрһәттек бит инде бүген. Без был сүзне белмәгәнлектән, хатта ошо күренештең үзен дә белмәйбез. Игтикаф дигән сүзне өйрәнәйек һәм ул нимәгә күрһәтә, буны ла беләйек. Артабан иҗазат. Иҗазат русса разрешение на преподавание, рекомендация от учителя. Иҗазат, кардәшләр, ниндидер кеше берәй галимда укып сыккандан һуң, галим уга иҗазатын бирә. Иҗазат я дөйем мәгънәлә бирелә. Мин һиңа укытырга, минең исемемдән нимәлер һөйләргә рөхсәт итәм дигән шәкелдә, я ниндидер айрым китап өчен иҗазат бирелә. Һәм әйтәләр, мана фәлән кешенең шундый китап буенча иҗазаты бар. Ягъни уның рөхсәте бар. Ул ниндидер галимнең сүзләренә, гыйлеменә таянып, ул артабан укытырга хаклы. Ана шул иҗазат. Артабан имлә, орфография. Орфография дигән сүзне кулланмас өчен имлә дигән сүзне кулланайык. Артабан инқилаб, переворот. Башкортларга переворотты тәрҗемә итсәң башкортчага, күбе белмәйс әлбәттә. Бу инқилаб дип атала. Гарәп сүзе элек еш кулланылган безнең китаптарда. Инқираз, вырождение, регресс. Башкорт телендә регресс дип әйтү нисектер сәер килә. Шуңа инқираз дигән сүзне кулланыр кирәк. Бу сүздә элек еш кулланылган. Истилах, термин. Нимә ул термин? Мана ошның күп сүзлекләрдә әгәр карагыз, әлбәттә термин сүзе нисек бар шулай бирелә. Ләкин ул безнеңсә был истилах. Артабан истифна, исключение. Нимә ул исключение? Үзегезгә һорау бирегез әле шулай истифна. Һәм исключение дигән сүзне башкортча беләгезме? Сүзлекләрдә төрлесе аңлатып карайдар, ләкин барыбер тап килмәй инде. Истифна дигән сүзне яхшы гына исегездә калдырайык. Артабан ихтилат. Тәрҗемәһе смешение чаще запретное.
Ихтилат дигән нәмә безнең заманда нык таралган, бигрәк тә безнең халыкта. Гафу итегез. Ихтилат ул нимә ул смешение? Мына ирҙәр, ҡатындар бер бүлмәлә, бер өҫтәл артында ултырып алалар да, мәжлестәрҙә бер-бере менән һөйләшәләр, бер-береһенә ҡарайҙар. Дин буйынса был тыйылған. Муллалар быны аңлатып арығандыр инде ул. Ихтилат булырға тейеш түгел. Ирҙәр айырым утыра, ҡатындар айырым. Мына без был һүҙҙе белмәгәнлектән, безнең ана шул ниндәйҙер кәштәбеҙҙә буш ихтилат тигән һүҙҙе белеп ҡуяйыҡ һәм ошо күренеште безнең арала бөтөрәйек. Артабан ҡабил. Теге ҡабил-һәбил түгел, был ҡабил сорт. Ошондай сорт кеше тип әйтмәйбеҙ, ошо ҡабилдан тиебеҙ инде. Артабан мазлум. Золом тигән һүҙҙе бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ. Ана шул золомға дусар булған кешене мазлум тиҙәр. Мантыҡ, логика, мухадара. Был һүҙлектәрҙә юҡ. Быны беҙ мосолмандар менән ҡулланабыҙ. Мухадара лекция тип тәржемә ителә. Бик уңайлы һүҙ. Артабан мөҙҙәт, срок, период. Әҙәби телдә ул ҡулланыла, ләкин күп кеше мөҙҙәттең нимә икәнен белмәй. Срок, период. Ниндәй срокка аҡса алаң тип әйтмәҫкә, ниндәй мөҙҙәткә. Артабан мөкәтәбә, переписка. Көн һайын беҙ кем менәндер яҙышабыҙ бит инде бит. Переписка. Мына был мөкәтәбә тип атала. Артабан мәйхана. Сәйхананы бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ, ләкин мәйхана, мәй тигән һүҙҙән барлыҡҡа килгән. Мәй ул ниндәйҙер эскелек, насар нәмә. Араҡы, һыра һәм башҡаһы. Шул мәйхана тигән һүҙҙе белһәк тә, беҙҙең арала мәйханалар төҙөлөргә тейеш түгел, әлбиттә. Артабан насрани. Насрани, христианин. Христианин тигән һүҙҙе беҙ ҡулланабыҙ. Ҡөрьәнсә, хәҙистәрсә ул насрани була. Ә насраниәт ул христианство. Артабан нәхеү сарф. Нәхеү сарф. Күп кеше был ике һүҙҙе белмәй. Синтаксис и морфология. Башҡорт теленең нәхеүе тигән китап бар. Боронғо башҡорт телендә, тимәк, ул ҡулланылған. Артабан рабита. Тәржемә ителә духовная связь. Әгәр ниндәйҙер ҡәрҙәш менән бер үк ваҡытта, бер үк нәмә тураһында беҙ уйлайбыҙ икән, тимәк, беҙҙең арала ошо рабита бар. Ниндәйҙер рухи бәйләнеш. Беҙ береш тәрбиә алғанбыҙ, беҙҙең белемебеҙ берешерәк һәм беҙҙе борсоған нәмәләр бер төрлөрәк. Тимәк, ике кеше араһында рабита бар, ҡәрҙәштәребеҙ араһында, туғандарыбыҙ, яҡын кешеләребеҙ менән рабитабыҙ булһын. Артабан рисәлә. Был һүҙҙең мәғәнәһе бик киң. Рисәлә. Письмо, миссия, послание мәғәнәләрендә килә. Шулай итеп русса тәржемә итәләр. Ниндәйҙер әҫәргә лә рисәлә тиҙәр. Кеше үҙен борсоған нәмәләр тураһында яҙған икән, кемгәлер хат формаһында йәки кәңәш формаһында ошо нәмәне рисәлә тиҙәр. Ғәфү итегеҙ, форма тигән һүҙҙе ҡулландым, шәклендә тип әйтеү дөрөҫөрәк. Артабан рәддиә. Рәддиә, опровержение. Боронғо мосолмандарҙың, ғалимдарҙың шундай ғәҙәте булған. Кемдер димәлер әйтһә, йә яҙһа һәм билдәле мосолмандар быны дөрөҫ тип тапмаһа, улар уға рәддиә, опровержение яҙыр булғандар. Һәм ана шул бер-береһенә рәддиәләр яҙыу ғәҙәте бик ҡыҙыҡлы әҫәрҙәр тыуҙырған. Һәм мосолмандар ниндәйҙер нескә мәсьәләләрҙе төбөнә тиклем ҡаҙа алғандар. Шуға ошо рәддиә яҙышыу ғәҙәтен тергеҙеү яҡшы булыр ине. Мәҫәлән, кемдер китап яҙҙы, ләкин уның китабында хаталар күп. Был кешегә икенсе берәй ғалим рәддиә яҙа. Ә беренсе кеше рәддиәгә тағы ла берәй рәддиә яҙа. Һәм шулай итеп мосолман фекере, ғилеме үҫешә. Артабан силсилә, цепочка, духовная преемственность. Силсилә ниндәйҙер ғалимдың үҙенең белемен уҡыусыға биреүе, был уҡыусы артабан халыҡҡа еткерә, шәйхенән алған ғилемде үҙенең уҡыусыларына еткереүе ошо силсилә тип атала, духовная преемственность. Һәм Ҡөрьән уҡытҡан кешеләрҙә, хәдис уҡытҡан кешеләрҙә, йәки башҡа ғилем биргән кешеләрҙең шулай силсиләһе була. 7 мосолман ғалимдарын ҡараһағыҙ, улар үҙҙәренең силсиләһен әйтеп бирә ала. Минең шәйхем фәлән булған, ул шейх ошо шейхтан ғилем алған, был шейх
4-нче шейхтан, һәм улар шулай үзләренең силсиләһен белергә тиеш. Артабан тәклид. Русса слепое исследование. Тәклид дигән нәмә насар нәмә, дөресен әйткәндә. Ләкин ниндидер билдәле осракта кеше әлбиттә тәклид яһай. Мәсәлән, кисәге ислам динен кабул итте лә, шунда ук ул галим булып китә алмай әлбиттә. Һәм барыбер әҙерәк үзенең укытыусыһына ул тәклид яһай. Ләкин гомер буе ошо тәклидтә йөрү дөрес түгел. Хәзерге заманда күп мөселманнардан һораһак, һин ни өсөн мына ошыга ышанаң яки ошо гыйбадәтте ошолай кылаң тиһәләр, мына миңа атайым өйрәтте яки шундый шейхтан ишеттем. Ул шейхтың дәлилләре нимә булган дип сораһаң, әллә белмәйм. Мына ошо тәклид дип атала. Һәрбер мөселман үзенең эштәренә нәкли дәлилләр белергә тиеш. Артабан тәкъва. Русса благочестие, богобоязненность дип тәрҗемә ителәр. Тәкъва кеше, я тәкъвәле кеше дип әйтү мөмкин. Ягъни диндар, ислам диненә нык тотынган кешенең сифаты ул тәкъва. Артабан тәхриф, искажение. Коръәннән алда ингән китаптарның бәлаһе нимә булган? Тәхриф булган. Ниндидер кешеләр алганда, теге я был өлештәрен үзгәрткәндәр. Ошо тәхриф дип атала. Артабан тәъвил. Тәъвил ул интерпретация. Тәъвил ул теге я был аңламга, я дәлилгә, хатта аяттарга, хадистәргә үз аңлайышыңды бирү. Тәъвил дә ул һәр вакыт яхшы нәмә түгел. Мәсәлән, Коръәндә Муса алейхиссалам, Муса пәйгамбәрнең таягы булган дип әйтелә бит инде. Кайһы бер адашкан кешеләр ошо Муса алейхиссаламның таягын үзләренчә аңлагандар. Был ысын таяк түгел, был дөнья дип әйткәндәр. Кыскаһы, Коръәннең аяттарына тәъвил яһагандар, үзләренчә тәъвил әлбиттә. Был дөрес тәъвил түгел. Ошо үзлә белеп куяйык. Тәхриф менән тәъвил нимә менән аерыла? Тәхриф осрагында кеше ниндидер хәрефте үзгәртә, я һүзне тулыһынча боза. Тәъвил ул һүзне бозмай, ләкин уга ниндидер икенче аңлам, икенче төскә буяй кыскаһы. Артабан хусны зан. Бик мөһим мәсьәлә. Хусны зан, тимәк, яхшы уйлай белү, хорошие мысли. Юма хутбалары китабында хусны зан дигән хатта аерым хутба бар. Хусны зан безнең өчен бик кирәкле нәмә. Әйтәйек, без ниндидер мөселманды берәй мәйхана эргәһендә күрдек. Без шундук уның аракы һатып алырга китеп утыра икән дип уйларга хакыбыз бармы? Юк. Бездә хусны зан булырга тиеш. Без яхшы уйларга тиеш. Бәлки ул уның эргәһеннән үтеп кенә баралыр. Бәлки ул үзенең эскән кардәшен, эскән туганын алып кайтырга теләйдер дип, кыскаһы нинди генә төр хусны зан кыла алабыз, без ана шулай уйларга тиешбез. Шунда ук суузан, насар уйга бирелергә тиеш түгелбез. Ундай хакыбыз юк. Умар радиллаһу анһу әйткән, үз кардәшең тураһында тәүдә 70 тапкыр матур итеп уйла. 70 тапкыр уйлап та бер нинди дә мөмкинселек таба алмаһаң, тимәк мин җавапты белмәймдер ул дип куй, дип кәңәш биргән. Артабан шикаят, жалоба. Мәсәлән, интернетта утырганда ниндидер кешеләр пәйгамбәребез тураһында саллаллаху алейхи вәсәләм дин тураһында насар язһалар, без нимә эшләйбез? Шикаят. Ошо сайттың хуҗаһына бернисә төймәгә басып, без шикаят бирә алабыз һәм бу кешене сыгарып ташлайдар. Төркемдән я ошо майдансыктан, ана шул шикаят дип атала. Артабан әһлият, компетенция. Ябай кешенән һорап карайык әле, башкортча компетенция нимә була? Ябай башкорт әйтәсәк, ундай һүз юк. Башкорт телендә шулай ук калдырайык дип әйтәсәк. Хатта менә бу һүзлектә лә мин караным, компетентлек телдә әйләнмәй, субханалла. Шулай итеп бирелә. Безнең өчен уңайлы һәм һүзлекләребездә булган һүз ул әһлият. Теге я бул белгестең әһлияте бармы, юкмы? Еңел генә әйтеп була икән, без үзебезнең һүзләрне белмәгәнлектән телебезне лә бик нык бозабыз һәм уның байлыгын кулланмайбыз. Кыскаһы мына 40-тан ашу һүз бирдем. Буларны без бүгеннән үк кабул итә алабыз үзебезнең телебезгә. Телебезне матур итеп өйрәнәйек. Коръәни тел менән бәйле булган туган телебезне югалтмайык, ата-бабаларыбыз кулланган һүзләрне тергезәйек һәм уларны халыкка yetkерәйек. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.